Барыңызға да сәлем дуслар. Бізде бүгін қонақта Эмиль Талипов, Галиаскар Камал исемендәге Татар театрының әйдәп баручы актеры дип әйтәсе килми. Чөнки бик баналь яңгыр буны бөтен кеше дә белә шулай бит. Эмиль, без инде беләбез менә сиңа монда сине күргә дип кызлар килгән. Син инде күп кенә хатын кызларның йөрәген яулап алучы кеше буларак, ничек сиңа менә шул хатын кызларның хыялы булу? Мен шундай сұраулар бере башлагач, біріншіден исәнмісіз, рахмет бик зур келгеніңіз үшін. Сіз шундай сұраулар бере башлагач, мен теге ұялып қоямын, мендер теге хатын қызлар хыялы болу. Әйе. Минемчә ничек? Юк, мен бик рәхмәтле, менә әгәрдә минем эшемне, иҗатымны ничектер сөеп килә торган, яратып килә торган тамашачылар бар икән, бу иң зур бәхет минем өчен. Чөнки бу чыннан да артист кешесенә бу зур бәхет. Тамашачысы булу, ул һәрбер артистның тормышында булырга тиеш дип уйлыйм. Мин аларга чиксез рәхмәтле, мин алар өчен эшлим. Шуңа күрә халкыбыз өчен дип әйтсәм инде, ничек кенә булмасын, мин барып күңелемә шулай салып куям үземә. Мин милләтем өчен, халкым өчен эшлим дип, тамашачыларым өчен эшлим дип, үзебезнең күз алдымда гаиләмне тотам һәр вакытта, тамашачыларымны һәм һәр вакытта минем аклыйсы килә аларның ышанычларын. Чөнки бернәрсә эшләгәндә дә бернәрсә барып чыкмаса, мин әйтәм, булай ярамый бит инде, мин әйтәм. Тамашачылар килер. Чөнки чыннан да менә теге мактанып, хыялланып утыруым түгел, күп кенә тамашачылар миңа әйтәләр, менә без киләбез кассага, сез уйнасагыз, билет алабыз сезнең спектакльләрегезгә дип. Шуңа күрә мин һәр вакытта үзем өчен планка куям, әйтәм, менә шу килгән тамашачы алдында ничектер аларның ышанычларын акларга дип. Менә шул. Инде теге хыяллар, ниләр ул турыда сөйләшәс килми, мин тамашачыларны бик хөрмәт итәм һәм алар һәр вакытта минем белән бергә булсыннар, Алла бирсә, бергә картаярга насыйп. Юк, менә бит сиңа гашык булып йөрүче кызлар да бар. Шу сорау шуның турында иде. Ул тормышта булырга тиешле әйбердер инде, артист кешегә, гомумән сәхнәдәге кешегә ничектер бигрәк тә инде безнең бит театрда, гомумән кинода, кино караганда күбрәк тамашачы хатын-кызлар тәшкил итәбез, шулай бит тамашачылар. Шуңа күрә мин моңа бик бәхетле генә дип әйтә алам инде. Шул һәм мин бик шат сезнең булганыңыз өчен рәхмәт. Сезнең мәхәббәтегез өчен. Сезнең мәхәббәт өчен бик зур рәхмәт. Образыңа гашык булган кызлар белән элек йөргәнең булдымы? Форсаттан файдаланып дип әйтик инде. Бер качан да андый хәлем булмады. Алай һәр вакытта тамашачы, мин актер, мин ничектер андый ниләр белән файдаланмадым. Андый форсатлар белән. Һәм кеше барып белмисең кешене. Белмисең, белмәгән кеше белән аралашып булмый бит. Әлбәттә, теге театрдан чыкканда кешеләрнең сораулары буладыр, һәр вакытта туктатып шулай сөйләшеп торалар, сорауларын бирәләр, нәрсәдер кызыксыналар. Ул вакытта нәрсәдер җавап бирәсең. Булай теге төрлесе булгандыр инде, очрашуга чакыручылар да булгандыр, шуңа күрә. Булгандырмы, яисә булдымы? Булды инде, берәмсә. Шуңа күрә мин һәр вакытта, мин шундый юл сайладым, үземне шулай тоттым, мин ул дөрес юлдыр дип уйламыйм, шуңа күрә һәр вакытта үземне мин беренчедән ничек кенә булмасын, мин үземне сәнгать кешесе икән дип һәр вакытта онытмаска тырышам. Менә бигрәк тә бүгенге көндә. Кеше күз алдында икәнемне онытмаска тырышам. Аннан соң, әгәр дә синең артыңнан кешеләр бара икән, ул бит инде юкка гына түгел, мин кешеләрне барыр, үзем белән барган, үзем белән булган фикердәшләремне мин ниндидер бәлки баналь яңгырыйдыр, самими яңгырыйдыр, ләкин мин һәр вакытта алар белән бергә яхшылыкка омтылырга тырышам. Кеше мине тыңлый икән, миңа ышана икән, мин теләсә нәрсә кыланып йөрергә тиеш түгел. Мин кеше күз алдында булгач, без шулай тәрбияләнгән, татарларда шулай, гаиләдә шулай тәрбияләнгән, минем әтиләрем укытучылар, мин укытучылар гаиләсеннән һәр вакытта үземне онытмаска тырышам. Үземне камил тотырга тырышам инде кеше алдында һәм эшләгән эшләремне дә, контроль белән генә әйткән сүзләремне дә һәр вакытта теге уйлап кына әйтергә тырышам. Бу бик мөһим әйбер минемчә. Шуңа күрә. Монда шундый әйтеп үтәргә кирәк, синең тормыш иптәшең синең актер икәнеңне белмәгән төсле танышкан. Мин аңа сөендем инде.
актер екенін білмегеніне. Мен ентігі ойлағайын, бұл мені біләдір deyip, бәлкі тіге масайып кеткен вақытларда болған. Жоқ, есі де кетмеккім. Бәлкі мен сені көргенім бар болғандыр дей, мен де театрларға ердім, спектакльларға ердім, ләкин мен сені қатырләмем дей. Меңа шулай дейді. Айтам, биг әйбәт деген қатырламагаш. Менә син әйтәсең, мин үземнең кем икәнемне онытмыйм, нинди гаиләдән икәнемне онытмыйм дисең. Элекрәк дип әйтгәндә, яшь чакта ниндидер хаталар эшләгәнең булдымы? Әтинеңнең йөзенә кызыллык китерде. Булды. Мин бик авыр елларда үстем. Без инде күбрәк урамда үскән егетләр. Булгалады инде, шуңа күрә кызыллык да китә. Әйдә сөйлә. Бер юлы миңа ул вакытта милиция андай эләккән вакытларда булды. Әтиң барып алайды. Миңа ул вакытта әни булай диде. Улым, мин тормышта бик күпне күрдем, син минең горурлыгым бит улым диде ул миңа. Шуннан соң мин шул вакытта ант иттем, әйтәм, мин бүтән әти белән әни йөзенә кызыллык китерлек бер нәрсә дә эшләмим дип. Менә шул минем өчен кешенең тормышында төрле вакыйгалар була. Без күп кенә авырлыкларны, ниндидер тормышта булган авыр вакыйгалар, тормышта булган ниләр безне барбер нидер зирәклек туплыйбыз, име? Акыллана таба барабыз. Нәрсәдер булырга тиеш тормышта, кеше үссен өчен, акыллы булсын өчен, үзен тәрбияләсен өчен. Менә ниндидер шулай минем дә тормышымда төрле вакыйгалар булды. Син шундый тиге. Һәр вакытта да шундый идең инде син тиге. Минем сине күргән бар бит инде тормышта бик итәгатьле. Шундый тиге сүзен үчеп Төрле вакытлар була мин. Әйе, менә мин сөйләсәм, бармы синең аты юлы белән сүгенгәнең? Менә mesela ошуң килеп кеше янында, ишеңнән генә түгел, ә менә чыгарып шуны, кызарып, анда окырганың, кышкырганың, талашканың. Шәп булмасын инде. Кем белән, кайда менә син? Төрле иптәшләрем белән дә бар. Хатын белән дә бар, ансыз булмый. Алты юл белән сүгенеп түгел инде, ләкин ансыз булмый. Тормыш ул менә ничек кенә булмасын, һәрбер кеше без төрле характерлы. Ләкин ул менә кеше кырыс характерлы булырга мөмкин. Мин күп кенә кырыс характерлы кешеләрне беләм, ләкин ул менә миңа ярдәм сорап килсәң, ул һәрвакытта ярдәм итә торган, менә булсын өчен дип тырыша торган. Кешенең һәр вакытта таләпләре үзенә карата, беренче чиратта үзенә карата таләпләре зуррак булса, ул шул кырыс була. Менә мин эшкә киләм икән, мәсәлән, минем нәрсәмдер әзер булмаса, мин шуннан нитеп китәм, теге кабынып китәргә мөмкин. Чөнки мин уйлыйм, әйтәм, мин төне буе әзерләнеп утырам, әйтәм, мин үз эшемне чыгам, мин әйтәм, сәхнәгә чыгам. Дөрес уйнамасам да, әйтәм, мин бер кашан да сәхнәдә ял иткәнем юк. Минем башкаларга да таләпләрем шундый. Менә кеше килә икән, менә шушы әзер булырга тиеш, шушы әзер булырга тиеш, кеше үз эшен генә эшләргә тиеш, һәм мине дөрес итеп эшләргә тиеш, чөнки спектакльме, нәрсәме без аны бергә эшлибез. Һәрбер кеше сәгать шикелле үз функциясын эшләп барса, үз тиешле эшен генә эшләп барса, ул механизм, ул бик озак эшләячәк һәм төгәл итеп эшләячәк. Ул үзеңә таләпләре зур булганлыктан киләдер. Без һәр вакытта менә нәрсәләр җегетләр белән төшерсәк, нәрсәдә булса эшләсәк, без тиз генә кызып китәбез, талаша башлыйбыз, ул эшкә кагылышлый барыбер. Тормышта да шулай. Хәтта гел тыныч кына бармый ул. Матур гына була, мин ышанмыйм аңа, ул тыныч кына була алмый. Ике ата-анадан очрашкан бала, бу гаиләдә мондый тәрбия, бу гаиләдә мондый тәрбия бергә яши башласыннар да, бергә гомер итик дисеннәр да, бер фатирда яшәсеннәр, тыныч кына яши, алай булу мөмкин түгел. Һәр вакытта ярашасың, бер-береңне өйрәнәсең. Ләкин бер кашан да хөрмәт дигән нәрсә булырга тиеш. Бер-береңне хөрмәт итәргә кирәк. Ничек кенә булмасын, бер-бере нитеп талашып алдың, тынычландың. Аннан башка ниндидер бәлки гаилә кору хезмәт бит ул. Мәхәббәт тә хезмәт ул. Ул булай гына бирелми. Һәр вакытта тырышырга, эшләргә кирәк. Һәм һәрбер кеше үзеннән күпме булдырала, шуның өчен тырышырга тиеш. Нитергә тиеш. Гаиләне саклап калырга, дуслыкны саклап калырга, ниндидер мөнәсәбәтне саклап калырга. Хәзер кеше туя. Теләмисең, битте китте. Бу анасы янына кайтып китә, бу да кайтып китә. Шулай итеп, алай булмый ул. Ул хезмәт ул. Шуңа күрә шуннан куба әлбәттә инде менә теге әгәр дә инде нинди дә булса сәбәпсез тавыш чыгарасың икән, аңлыйсың, кай вакытта тавыш чыгарам да мин анар үкенәм. Беренче шалтыратам мин. Мин бик тиз суынам. Тиз онытасыңмы әллә саклап йөрисеңме ягына? Юк, саклап йөрим. Онытам мин. Кай вакытта үкенәм дә әйтәм, онытам шул, әйтәм. Онытмаска әйтәм.
Кай вакытта неге унутам инде. Әле кай вакытта уйлап утырам, искә төшереп. Әйтәм, нәрсә әйтим икән? Бик тиз унутам. Иң яратмаган сыйфатларың нинди? Яратмаган сыйфатларым? Әйе, характер манта, ниндидер гадәтләреңме бәлки? Алар бар инде. Яратмаган. Бәлки мин кайр вакытта бик артык йөрәккә якын аламдыр, күп әйберне. Күп кенә әйберне. Бәлки артык җитди итеп карыймдыр нәрсәләргәдер. Юк кына өчен пышынырга мөмкин, менә теге ниндидер аннары мен бит гомумән бик оялчан идем. Бик оялчан. Берәр сүз чыкса, мин мәктәптә кызарып, менә кызара, менә шулай. Кызарып чыгадыр идем. Әле хәзер тәзрәк басылды. Шуның өчен әйтәм, артык теге кай вакытта оялчанлыгым өчен бәлки теге каушап калган вакытларда яратмаган сыйфатлар тагын. Әйтә болай, Мен хәтта менә күп кенә вакытта шул кабынып китү ниемне дә теге яратмыйм. Яратмыйм, әйтәм, никсең әйтәм. Әйтәм, тынычлан, тыңлап бетер, әйтәм, ни фикерләр, аннары җавап бир. Әйтәм, ярар, әйтсен, әйтәм, ярар, борылып кит. Ну, хәзер шулай эшләргә тырышам мин. Минем әз генә теге барып чыга инде хәзер. Иң яраткан сыйфатың айса да, иң яхшы сыйфатың. Менә мин шундый дип, нинди нәрсә турында әйтә аласың? Яраткан сыйфатым. Менә мин шундый дип Менә горурланып мин әйтә бер аласың. нәрсәгә вәгъдә бирсәм, бер әйбергә, бер кеше белән сөйләшсәм, мин үземне тугры дип саныйм. Димәк, үз сүзеңдә торасың. Әйе, нәрсә генә булмасын, менә шушы әйбергәме, теге әйбергә мин тугры, мин үземне хәтта менә коткарып калып булмаса да, ахырына кадәр барам, тырышам. Мин үземне сынап та карарым бар, мин үзе тугры дип уйлыйм. Иҗат турында да әзрәк сөйләшеп алмыйча булмыйдыр. Безнең Эмиль бит пародиялар күрсәтә инде. Без аны беләбез. Һәм мин беләм, син пародиялар ясарга бик яратмыйсың кебек. Пародия жанрда мин аңа бик җитди итеп карамыйм. Мин аңа бер шөгыль шикелле итеп кенә карыйм. Минем өчен беренче чиратта театр ул. Бәлки миннән пародия әйбәтрәк дә килеп чыгадыр, ләкин мин аңа алай җитди карамыйм. Ул театр, мин аны жанр теге ничектер сәнгать итеп тә кабул итмим. Сәнгатьнең бер түре итеп тә. Син туйларда, мәҗлесләрдә чыгыш ясыйсың пародист буларак, әмма алып бармыйсың. Менә бит алып баручы булмыйсың. Аңа осталык кирәктер дип уйлыйм. Алып барырга. Мин беләсезме, менә күп кенә нәрсәләрне тәкъдим итәләр. Менә ул тагын бер сыйфаттыр инде, ул менә шикләнү, әйтәм, мин булдыра алмам аны шикелле. Булдырам. Бар бит менә кеше алына, булдырамы, булдыра алмыйм, алына барыбер эшли. Төшәсеңме, төшәм, бийсеңме, бийим, җырлыйм. Бөтенесен эшлим. Ә мин ничектер теге икеләнәм, әйтәм, мин бит җырлый белмим, әйтәм, ничек мин аны шөгыль эшләп карамаган. Хәзер дә чакыралар, һәр бигрәк тә куркыта. Бәлки яшьрәк вакытта башларга кирәктер. Менә алып бару, өйрәнү. Ул вакытта ничектер үзеңне юк, без менә югары сәнгать белән шөгыльләнәбез. Безнең укытучыбыз да яратмыйдыр, Фәрит Бикчәнтаев безнең шулай итеп. Банкетларда йөрү. Шабаш итеп йөрисез дип әйтәдер. Чөнки беләсезме, менә нәрсә әйтәсе килә, гомумән татар эстрадасында, безнең Татарстанда кешенең максаты нинди? Ул таныла, танылгачтан, танылуның төп максаты банкетларда йөреп акча эшләү. Ә бит Камал театры ушында биегрәк тора андый әйберләрдән. Менә син үзеңнең күңелеңне кырмыйдымы менә шул пародиялар ясап йөрү? Күңелемне? Әйе. Авыр түгел идеме, мәсәлән, син теге хыянат иткән кебек түгел идеме бу театр? Юк, хыянат иткән кебек түгел. Бу бер шөгыль бит инде. Шөгыль, хобби. Менә теге икмәгеңә әйләнә инде ул синең әкрен генә. Театрда син эшлисең, ләкин менә синең вакытың бар икән. Син биергә мөмкин, каядыр инструментта уйнарга мөмкинсең, җырларга мөмкин. Артист халкы шулай яши дә инде, кая табам, шуннан кабам дигәндәй. Шуңа күрә моның бер нәрсәсе дә юк. Бу ләкин театр ул беренче чиратта булырга тиеш. Менә мин бит аңа укыган теге. Мин бит башта театральное училище битергән, аннары университет битердек. Ул бит күпме, без бит иртә белән укый башлый, сәгать 9-дан башлыйдыр, 12-дә кайтып китәдер идек. Беренче вакытта минем әни ышанмыйдыр иде.
Бұл малай қоя жүргендір деп шулай тұрып шаққатадыр. Чөнки мен Кадышев бистәсендә яшәдем. Ул вакытта автобус туктады 9-нчы яртыда. Мин әле укудан кайтадыр. Миннән сорыйлар, яхын каян кайтасың? Укудан мәйтәм. Кеше шаккатадыр, нинди укудан кайтасың син дип. Сәт 1-нче яртылар буладыр. Менә Миләүшә белә, ул Бикчәнтаевта укыган. Кеше шуңа күрә бик соң тамамлагач, яни хәтта каршыларга чыгадыр. Син кая йөрисең? Мәйтәм укып йөрим. Шаммыйдыр. Шуңа күрә Беренче чиратта менә шул безне Бикчәнтаев гомумән укытучыларым, мин бәхетле булдым укытучыларга, безне ничектер зауыкка өйрәттеләр, безгә профессия бирергә тырыштылар. Алар югары сәнгать итеп укыттылар безгә, театрны яратырга өйрәттеләр, сәнгатьне яратырга өйрәттеләр, әдәбиятны яратырга өйрәттеләр. Һәм менә шул пародия үзеннән үзе ниндидер гомумән капустниклардан килеп чыккан әйбер. Менә бездә шундый традиция бар. Без 8 мартта хатын-кызларны тәбрик итәбез бәйрәм белән. Алар 23 февральдә безне котлыйлар. Менә шунда беренче тапкыр пародия күрсәтеп, шуннан башланып киткән нәрсә. Инде күбрәк эстрадага кагылышлы әйбердер. Әйе, син бит менә кичкенә чакта җырчы булырга хыяллагансың. Әйе. Нишләп булмадың? Минем әтием бик матур җырлый. Тавыш үзгәргәннән соң, шуннан соң бетте инде менә тавыш. Мин әле теге район конкурсларында йөреп, район сандугачлары дигән ниләр алып, беренче урыннар, гран-прилар алып, шулай итеп хыялланган идем. Хәзер менә ул хыялына ник чынга ашырып булмады икән дип үкенәсеңме? Тавышым юк, моңым юк. Шуңа күрә үзгәрде менә яшүсмерләрдә ломкадан соң тавыш үзгәрә бит инде. Шуннан соң. Ләкин мине театр коткарды. Мин бит училищега кергәндә дә театраль училищега мин килгәч, мәйтәм миңа җырлый торган җиргә мәйтәм кирәк. Мәйтәм кая кемгә кергән? Анда муздрама дигән ачмакчылар факультет. Анда актерлар для музыкального театра җыялар, музыкаль театр өчен актерлар җыялар. Шунда мәрхүм Аманулла Әмир Камалиев мине күреп алды коридорда, әйдә миңа кирип чыга әле ди. Мин монда кирдем. Монда инде 3нче этап экзамен бара, имтихан бара. Мәйтәм, минем җырлыйсым килә, мәйтәм, мин монда кермим сезгә. Юк, әйдә кер ди, монда җырлаталар да, бийтәләр дә монда ди, монда уйныйсың да ди, монда бөтенсе бергә ди. Мәйтәм, ярар алайса, бөтенсе бергә булгач. Һәм менә шулай актерская кирдем дә, нәрсәдер сөйләдем мин, анекдот сөйләдемме соң, нәрсә сөйләдем инде. Мин әзер дә түгел идем. Мин мәктәп бетергәч, мин урамда хәтерлим, әти минем өчен белешеп йөридер. Кая кергән икән, укыдым менә шул сәнгать ниләрен белешеп йөридер. Уку йортларында. Миңа өйдә утыр, менә шуны укы дип чыгып киткән. Мин футбол уйнап ятам ул кайтканда. Ул мине булай иттереп сөйрәп алып кайтты инде өйгә. Мин тырышып йөрим, син җырыйсың әллә кайларда дип. Мин мәктәптә шул ниләрдә катнашадыр инде. Кружокларда, драматический кружок, КВН, шуның ише җыр ниләрендә. Шуңа күрә миңа шунда биргә булдылар инде. Мин үземә дә шуйдыр. Шуннан башланып китте. Шуңа күрә җыр белән булмады инде. Җыр белән булмады, менә шул мине җырга алмашка театр килде. Нәрсәдер шыңшын инде мин шунда, әзрәк. Әзмәс. Ләкин теге җырласаң Филүс Кахиров кебек җырларга кирәк. Менә татар Хайдар Бигишев кебек җырларга кирәк. Татар эстрадасында нинди җырчыларны яратасың, нинди җырларны яратып булмыйсың? Хайдар абыйны бик яратам. Юк, әйдә менә хәзерге вакыт. Хәзерге вакытта Филүс Кахиров, Раяз Фасыйхов, әйе, Раяз, Ришат Төхвәтуллин, сез яраткан җырчылардан ниләр бүтәнсе дә. Солат абыйны яратам, Солат абый һич шиксез ул легенда, ул бик артистларның анда бер дәвр, ничә дәвр яшьләр ниләр үскән, ул чын мәгънәсендә тормышта да уникаль кеше. Ул бик илһам абыйларны ярар алар инде сүзсез. Илсия Бадретдинова. Концертларга йөрисеңме татар эстрадасында? Без бүген Илсия Бадретдинова концертына барабыз. Иртәгә очрашасы булган безгә. Сорарга ничек сиңа концертлар дип. Хәзер. Зәйнәп апа. Соңгы арада мин үзем
бик ауылга тартыла башладым. Чөнки авылда мин аңладым, мин авылга кайткач, мин үземнең балачагыма кайтам икән. Менә шул эзләрдә. Шул эзләр анда, аннан әти-әни йөргән, әби-бабайларым йөргән, анда мин үскән. Мин беләм Нурмадыш районында сезнең авыл Әйе. бетте. Мә ул. Әйме? Әти дә Мамадыш районына минем. Әни дә берсе авыл документ буенча Күпшишмә Ташлык дип йөртәләр инде. Әти Яңак Мазан авылыннан. Әнеңнең авылы, ялгышмасам, әйме? Бетте. Бетте. Хуш авылым спектаклендә син шуның турында сөйлисең. Әйе, ул бабай әлеге авылдан. Хикмәтулла бабай. Ничек сиңа менә шушыны кичерү? Мин аңлыйм, син авылда үскән кеше булмасаң да, анда үсмәгән булсаң да. Безнең буын дип әйтим инде. Без бит башта без бөтен каникулларны, ялларны әби белән бабайда үткәрәдек. Шулай бит. Кыш буе укыйсың да 3 айга сине алып кайтып аталар. Каралы биткәч алып кайталар аннар көз көне. Укыр вакыт җиткәч. Шуңа күрә ул яшь чак, бала вакыт. Мин һаман да оныта алмыйм әбиләрнең сыйпап утыруларына байтып. Сыйпап утырулары. Аннан да җылы куллар, бәлки әнидәдер. Ул җылы куллар менә шул әбиләр белән җәйләрне үткәрү, ул теге каз бәбкәләрен көтүләр, шибәшече юллар кич белән бозау алып төшүләр. Алар барысы да күңелдә, алар иң рәхәт чак. Менә ул хуш авылымга килгәндә, ни өчен мин рәхәтләнеп ризалаштым, анда ни өчен рәхәтләнеп уйнадык, без ул материалны кыздык. Айдар әйтте, менә нидер сагыш бар ди. Ул да шулай, авылга кайткан, авылда каникулларында җәйләрен авылда үткәргән егет. Авылга кайттым да, ул үзгәргән ди, сагыш ди. Әйтәм, менә дөрес әйтәсең, әйтәм, сагыш. Мин ничә күпмедер елдан соң яңадан кайткач, шундый күңелгә сагыш килде. Чөнки тәрәзәләр калдакланып беткән, йортлар җимерелгән, капкалар авып беткән, кышыткан баскан, тигәнәк баскан. Мин бит менә минем күз алдымда шул авылның һәрбер карты менә, капка төбендә утыручы һәрбер карты күз алдымда. Ул үзе ниндидер менә бер җылы, йомшак дөнья шикелле менә һәр күңелдә. Ул иртән торулар, ул кич чыгулар, ул аралашулар, ул ятканда теге без бәләкәйрәк балалар бит ятасың, өстеңдә ярангөл үсеп утыра, исләре шуның. Мотоцикллар үтеп китә теге күрше авыллар, кызлар янына киләләр. Тәрәзәдән үтеп киткәндә тәрәзә аркылы булай теге фаралар белән яктыртып китәләр, бөтен өй буенча. Без ятабыз. Иртә белән тора, әби йөри, бер шатыр сәгать 6-да торып, бу вакытка кадәр йоклыйлармыни дип. Анда бәрәңге бакчасына чыгулар, иртә белән кичкә ул көтүләр, алар барысы да күңелдә, алар барысы да сагындыра. Менә хәзер мин аны тагы да күбрәк сагына башладым. Менә мин һәр Кадышу бистәсендә үстем, һәр Казанга күчкәннән соң, Казанда яшәгәннән соң монда шәһәрдә, мин хәзер аны да сагынам. Менә бу спектакльдә шуннан барлыкка килде. Менә ул авылга без кайттык, анда 72 хуҗалык булган, хәзер анда 3 кенә хуҗалык калган. Шунда бабай белән әби яши, Хикмәтулла бабай яши. Хикмәтулла бабай 95, әбигә 90. Алар инде менә соңгы кешеләре шул авылның. Авыл бетәр инде ул. Мин хәтта анда сабан туйларда оештырып бирдем бит. Әйе, артистлар җыйып. Ничектер, артистлар җыеп, әзрәк булса да җанландырып җибәрер өчен. Теге әзрәк булса да һәм 8 ел рәттән эшләдем. Һәр менә шу пандемия аркасында без туктап калдык. Бу дәвам итәчәкме әллә инде? Дәвам итәрбез дип ышанып калам, Алла бирсә. Ничек тә булса, әле 1 ел эшләргә менә тагын шу пандемиядан соң. Чөнки шуннан күптәннән чыгып киткән кешеләр яңадан кайтып күрешәләр, очрашалар, классташлар. Бик зур рәхмәт шундый бәйрәм оештырган өчен. Буларны гомердә күрәсебез юк инде. Инде кайта алмабыз дип тә уйладык, уйлаган идек дип әйтүчеләр бар. Шуннан соң шушы бәйрәмнәрне, шу авыл җыеннарын үткәрә башлаганнан соң кемнәрдер кайтып әкрен генә капкаларын торгыза башладылар. Йортларын төзәтә башладылар. Әкрен генә ул, ләкин аның процессы бар алга таба. Хәзер менә шул кешеләр җәйгә кайтып, шунда хәзер машиналар бар, ничектер бик җиңел шикелле, шимбә, якшәмбе, җомга кич кайталар, якшәмбе кич кайтып китәләр. Менә шул кешеләр әкрен генә кайта башлады. Барыбыз җанланып китте.
Авыл бітсе тіл бітешек ме? Тіл бітсе халық бітесін енді алсы күн көмір білгенім. Ул татарның бүтін фажиғасы татарлығында. Аңа бір кіші аңа қымашауды айтмай, ол менә шулай ауылынан келеді, менә шулай тұрып өзін кіші етіп хис итәм деп ойлый, ул русча сөйләшергә маташа, тырыша. Менә ул ди аннан башка була алмый, ул барыбер раслаша дип, ләкин алай түгел. Менә мин игътибар иткән бар, мин театр янында теге йөрим, анда әрмән гаиләләре була, име очрый. Мин күрәм, бу бала әйтәм, монда туган бу бала. Күренеп тора монда укыган, туганы, алар баралар, алар үз телләрендә сөйләшәләр. Менә, алар тырыша. Ә без үзебезне милли үзаң юк инде бездә. Без үзебезне ничектер кимсеңрәк хис итәбез, без өченче сортлырак итеп хис итәбез микән. Чөнки без горурлана белмибез. Безнең шәхесләребез дә күп. Ләкин булар барысы да миңа калса наданлыктан килә. Менә аның төп ние ул наданлык. Безнең күп кенә горурланлык шәхесләребез дә бар. Анда рус дөньясына күп кенә язучыларыбыз безнең тамырлары татардан чыккан. Анда бик күп безнең геройларыбыз да бар, язучыларыбыз да бар, композиторларыбыз да. Без үзебезнең мәдәниятебез белән, тарихыбыз белән горурланырлык халык. Бездә бар, бөтенесе дә бар. Бездә шул булганны туплап, җыеп, өйрәтергә, укытырга кирәк. Менә мин хәтта хәзер уйлыйм, ул гаиләдә сөйләшегез диләр, менә сөйләшәсең, барып тырышасың. Ләкин фикерләү русча. Чөнки без укыйбыз, билимне безгә, теориялар, бөтен нәрсәне без русча өйрәнәбез, фикерләүбез русча оеша. Хәтта мин үзем дә рус мәктәбендә укыгач, русча укыгач, мин кайбер сүзләрне тәрҗемә итеп утырам башымда. Тәрҗемә итеп утырам. Моның өчен татар университетлары булырга тиештер дип уйлыйм. Татар мәктәпләре, татар университетлары менә шул югары дәрәҗәдә фикерләү өчен, теориялар ничектер, менә шуны булдырыр өчен ул университет булырга тиеш, әлбәттә, мәктәп булырга тиеш. Ул былай син сөйләм телен өйрәтерсең, ләкин фикерләү кирәк. Бала телләрне бик күп белсен. Ләкин безнекен үзебезләр, менә татарлар, аңа авыр була, ни әйдәгез татар теленә баш тартыйк диләр. Нәрсәгә кирәк ул? Тегесе монсы диләр. Ни өчен кирәк ул? Ул үзен мөстәкыйль кеше итеп хис итәр өчен, ул үзен чын дәрәҗәдә кеше итеп хис итәр өчен ул туган телен белергә тиеш. Туган телен белсә, аның акылы бүтән була. Ул югары дәрәҗәдә фикер йөртә торган киләчәк кешесе булачак. Чөнки үз теленнән башка кеше бетә, югалып кала, ул үзенең кем икәнен белмәячәк. Һәм безгә бит әле шундый бурычта йөкләнгән. Менә без һәр балаларыбыз өчен күбебез хәл итәбез, алар өчен нәрсәгә аңа менә тел? Ул нәрсәгә нишли алабыз аның белән? Акча эшләп булмый аның белән. Ул менә кирәк үзен кеше итеп хис итәр өчен, кеше булып калыр өчен кирәк. Нәселен саклар өчен, үзенең кем икәнен белер өчен кирәк ул аңа. Чөнки аннан башка булмый. Кеше барыбер тормышында адашачак. Үзенең кем нинди милләттән икәнен белмәсә, үзенең телен белмәсә, ничек менә бу байлыкны югалтырга мөмкин? Менә бу бездә булган җырларны, бездә булган сүзләрне, шуның тәмен, шуның моңын, менә шушы сагышларны ничек югалтырга мөмкин? Менә шу әби әйткән сүзләре, әни, әти дигән сүзләрне ничек югалтырга? Шок катасың шуңа. Блиц опрос. Мин сиңа хәзер 2 вариант тәкъдим итәм, сиңа шуларның берсен сайлап алырга кирәк. Озак уйламыйча. Нәрсә? Ике вариант. Ике вариант. Әйе, 2 вариант. Мәсәлән, акмы карама, сиңа әйтергә кирәк, я ак, я кара. Ярар. Өченчесен сайларга ярамый, уйлап табып. Мулламы яисә үлеп яратты спектакльме? Ой, бу бит катлаулысы. Алар икесе дә югары дәрәҗәдә. Бар сайларга кирәкме? Әйе. Үлеп яратты. Үлеп яраттымы яисә мәхәббәт эфемме? Үлеп яратты. Үлеп яраттымы яисә хуш авылыммы? Хуш авылым. Так. Искәндәр Хәйруллинмы яисә Илдар Хәйруллинмы? Икесенең берсен сайларга кирәк мине. Икесе бер инде. Кан бер бит. Хәйруллиннар. Тискәре рольмы яисә уңаймы? Элек уңай һәм тискәре. Ну, кызыграк. Ачы дөреслекме яисә тотлы ялганмы? Ачы дөрестлек булсын. Ихласлылык яисә маска кию?
Ихласлылык. Юк, ихласлылык. Әйдәгез, шулай. Монда бит инде без фикерне нитеп утырмыйбыз. Җавап кына бирә кирәк, шулай бит. Тукталып алабыз гына бер-икесенә. Шәһәрме, авылмы? Авыл ул яшәсен, авыл. Татарстанмы, чит илме? Татарстан. Синең чит илгә күченергә теләгең юкмы? Хатынның бар. Сиярның. Чит илдә белмим, менә күченергәме? Теләкме? Мин күз алдына китерә алмыйм. Теләк тә түгел, ә менә шундый хәл булырга мөмкин дип әйтә аласыңмы син? Андый хәл, беләсезме, ул булса да яхшылыктан булсын инде. Андый хәл. Ләкин туган яктан менә мин Казанда яшим, әйтәм бит, мондагы бистәмне сагынып утырам. Миңа бик авыр булачак. Мин аны беләм, миңа бик авыр булачак. Чөнки мин яратам татарларны, үзебезне яратам, җиребезне яратам, шәһәребезне. Минем өчен Казан иң матур шәһәр дөньядагы. Бар анда шәп шәһәрләр бар. Мин булганым бар. Ләкин минем өчен Казан ул Казаным. Ничек кенә булмасын. Татарстан күченеп китү. Менә мин һәр вакытта сөйләшеп утырам. Илсәргә әйтәм, ярар әйтәм, менә монда тегеләй, ул бит әйтәм, анда баргач әйтәм, ничек яшәрбез, төпләнергә кирәк. Ул әйтәм, булай гына барып кайтканда рәхәт. Теге. Әйтәм, туган як, әти-әниләр әйтәм, тегесе монсы. Аннары шундый карарга киләбез инде. Без хыялланып яшибез, хыял белән яшәү рәхәт бит. Тискәре рольме яисә уңаймы дип сорагач, элек уңай, хәзер тискәре дисең. Положительный роль, ниме? Тискәре уңай роль күбрәк аңлашыла кебек. Ә тискәре роль һәр вакытта аңлашып бетми. Бала бит ул гөнаһсыз туа. Кайчан менә ул кеше тискәрегә әйләнә? Нәрсә булган микән? Нигә ул шулай барып чыккан? Шунда казыну әйбәт. Әйбәт, уңай, аңлашыла. Ләкин уңай персонажның һәр вакытта тискәре якларын эзләргә кирәк. Тискәре персонажның уңай якларын. Шуңа күрә тискәре персонаж шунысы белән кызык. Нигә ул тискәре булган, нинди йогынтылар ясаган, ник алай булган, нишләп алай килеп чыккан. Шуннан да тискәреме ул, үзе генә калганнан ничек ул, яраткан кешесе белән нинди ул, ата-анасы алдында, әнисе янында нинди ул тискәре герой. Бүтән дөньяны күрә алмыймы ул, үзен генә күрә алмый ул, или үзе аркасында тискәреме ул. Ул бик кызыклы, шуңа күрә тискәре персонаж, ул байрак була. Син үлеп яратты да шулай ук тискәре роль уйнадың, юкмы? Ул минем беренче тискәре рольләремнең берсе. Шуңа күрә син үлеп яраттыны ике спектакльдән өстенрәк итеп куйдыңмы? Үлеп яраттыны мулла белән Юк, ул менә арасында беләсезме, ул миңа кадерле, чөнки ул минем зур рольләремнең беренчесе театрда. Камал театрында зур рольләремнең беренчесе. Ул Илгиз Зәйниевның беренче эше. Ул беренче тапкыр куйды шул зур сәхнә спектакльне, мин беренче тапкыр зур роль уйнадым. Шуңа күрә ул кадерле булып калгандыр менә күңелемә, аның әсәре дә бик әйбәт. Ул Мөхлисә абый беренче хатын-кыз, Казый беренче Казый. Бик мөһим әсәр, зур әсәр ул. Безгә ничектер кадерле әсәр. Гомумән безнең тарихыбызга, милләтебезгә. Шуңа күрәдер, ул миңа кадерле. Аның һәрберсе миңа кадерле. Алар бөтенесе минеке, алар белән Мулла иманнары, Мулла спектакль Туфановый соңгы пьеса, ул минем зур рольләремнең берсе. Мулла калган әсәрләр, алар һәрсе менә Мәхәббәт ФМ име? Ул миңа бик кадерле, ул да. Мин аны былай дим сорасалар, нәрсә инде драматургия бармы фәләнде? Мәйтәм, это лучший спектакль в мире, мәйтәм. Мәйтәм, мондай спектакль, мәйтәм, бүтән бер кайда да юк, мәйтәм, ул бездә генә. Беләсезме, ул миңа күп әйбер белән кадерле. Мин беләм, күпме парны кавыштырган спектакль ул. Кешеләр килеп, шунда җегетләр тәкъдим ясыйлар кызларына, бергә тормыш бәйләп җибәрергә. Бер җегетнең без беләбез инде, исемен әйттем. Аның инде хатынын теге инде бәби табар вакыты килеп җиткән. Һаман да барып чыкмый. Һәм ул шунда килеп, көлеп, аның схваткалары башлагач, аны алып киттеләр театрдан. Шуннан соң барып,
алай тапты бай алышмасам. Сау сәлемет. Ул бит менә, аннан соң менә бездә бит анда туй сәхнәсе бар бит, без акча җыябыз теге малай кыз, теге пулзунокка. Без ел ахырында шул акчаларны алабыз да балалар йортына бирәбез. Менә шул. Шуңа күрә менә шуны әйтәсем килә, ул акча безгә дә китми, нигә дә китми, без шуны җыеп балалар йортына бирәбез. Бер юлы без аларга шундый кирәк розеткалар, ниләр сатып алдык. Кемгәдер бер ханым операция ясаткан үзе безнең театрга, аңа бирдек, булыштык. Без аны менә шулай юнәлтәбез инде. Ул безнең тамашачыларыбыздан Аллаһ Тәгалә янында теге шаһид хәер булып барсын, ул кешеләргә саваплары сезгә булсын, безнең тамашачыларыбызга, барчабызга да, барыбызга да. Шуңа күрә каян кирип киттем мин моңа тагын? Юк, булды, син безнең сорауга Мәхәббәт. җавап бирдең. Бу үлеп яратты дигән спектакль. Үлеп яратты дигәне. Алар һәрберсе кадерле, чөнки интегәсең, критикада ишетәсең, барып чыгамы, чыкмыймы, ул синең балаң кебек. Менә нинди генә булмасын, ул синеке. Яратасың, рәхмәтләреңне укыйсың. Күп кенә спектакльләр, мәсәлән, шул Мәхәббәт ФМ, Мулла спектакле. Күп кенә кешеләр әйтәләр, менә шул спектакльдән соң театрга йөри башладым диләр. Ул бит безнең җиңүебез, ул безнең уртак җиңүебез. Тамашачы килә икән, тамашачы театрны сөя башлый икән. Димәк, без юкка эшләмибез. Сез беләсезме, менә аның иң рәхәте менә шул. Кеше килеп сиңа әйткәч, менә рәхмәт сезгә, театрга йөри башладык, менә рәхмәт сезгә бик зур. Ул бит кай вакытта уйлыйсың, әйтәм, ир-ат, әйтәм, гомер буе сәхнәдә уйнап, әйтәм. Эшмени инде бу дип тә, шундый фикерләрдә килә торган вакытлар була бит. Төрлечә, әйтәм, бүтән юнәлеш белән китергәнме соң, әйтәм, бәлки җиткәндер, бүтән. Ләкин менә шундый вакытларда син профессияңны күбрәк ярата башлыйсың. Һәм күбрәк каяндыр көч тә кирәк бит. Кеше шулай дип әйткәч, яңадан көч туплыйсың, яңадан эшли башлыйсың. Ни генә булмасын, алга таба барасың. Безне шул яшәтә дә. Җылы сүз яшәтә безне, мөнәсәбәт яшәтә безне. Әгәр дә без үзебезгә карата игътибарлы булсак, биргән вәгъдәләребездә торсак, шул яшәтә дә адәм баласын. Менә шул. Менә шундый минем тагын сорауларым бар иде, ләкин шундый матур диалогтан соң биреп тормыйдыр. Әйдәгез. Тагы бер әйтермен монсын ахырда. Акчәчәкләр. Акчәчәк. Син, ялгышмасам, рольдән баш тарттың. Анда шулай бит. Яисә сиңа тәкъдим итеп тормадылар. Юк, сиңа тәкъдим иттеләр, мин беләм. Син баш тарткансың, ниндидер сценарийда нәрсәдер ошамаң. Юк, ул. Нәрсә иде ул? Без төштек ул фильмда, без Айгөл Хәйри белән уйнарга тиешик. Икебез, мин Мансур ролендә, Айгөл Хәйри. Кемәр Гөлшат, Гөлшаһидә? Гөлшаһидәме? Гөлшаһидә. Менә безнең тамашачылар белән. Гөлшаһидә, без хәтта 2 көн төштек тә. Инде съемкалар башланган иде. Миңа, беләсезме, барысы да әйбәт, миңа эш процессы ошамады. Җыйнаксызлык аркасында киттем мин. Әйтәм, болай булмый, әйтәм, һәрбер кеше үз эшен эшләргә тиеш, әйтәм, сезнең әзерлегегез юк дидем дә киттем. Театрда рольләрдән баш тартканың бармы? Юк, мин моны уйнамыйм дип. Юк, театрда баш тартып булмый. Булмыймы? Юк. Юк, мәсәлән, ул сиңа туры килми. Гомумән туры килми торган роль булса. Беләсезме, аны без күбрәк бит эшлибез, безне белгән режиссерлар белән. Һәм читтән килгән режиссер да, ул безнең режиссер белән сөйләшеп, безнең белән эшләгән режиссерлар белән, менә кемне алыйм микән? Әле килгән режиссер башта спектакльләрне карый. Барыбер сине шул рольгә алганда нитә инде, теге чамалый. Менә чамалый мөмкинчелекләреңә карап, чамалый булдыра аламы бу, булдыра алмыймы, шуларны карый инде бөтенсендә. Һәм шуннан соң гына тәкъдим итә. Менә шул. Мин аңлашырлык дип сөйлим. Айе. Үзем дә гына бетермим шикелле. Тамашачылардан сораулар. Минем исемем Камилә, шундый сорау. Актер ул кем? Режиссер кулындагы глина яисә җепле курчакмы, яисә үзегезнең вариант? Рәхмәт. Театр ул коллективный, бер анда катнаша, әнә, ут куючы җегетләр дә, режиссер да, костюмерлар да, художник, композитор ул бергә җыелган, ләкин спектакльнең авторы әлбәттә режиссер инде. Кайсыдыр актерны, былай итеп, кул күтәрешенә кадәр куярга кирәк, карашларына кадәр. Кайсыдыр актер аңа мохтаҗ түгел, үзен итә ул, үзе таба,
режиссер аны дұрыс юнәлешкенә җибәрә. Ләкин сез биргән сорауда сүздә дә хаклык бар. Пластилин, камыр нәрсә дип әйтергә мөмкин. Ансы да бар. Глина. Но бар ул уртак иҗат җимеше, спектакль. Ничек кенә булмасын. Тагын сораулар. Ул бит кар вакытта спектакльне актерлар гына да өстерәп алып чыга. Андыйлар да була бит. Спектакль андыйлар да була. Хәерле көн, минем исемем Чулпан. Исәмсез. Мин сезне бәләкәй чактан ук Ерактагы йолдызым сериалынан беләм. Хәзердә ТНВ каналыннан күрсәтә башласылар, яратып карыйм гел. Һәм шушы сериалда Искәндәрнең шашып гашык булуын күрсәтәләр. Бүген сез чынлыкта гашык булганда үзегезне контрольдә тотам дип әйттегез. Менә шушы рольгә керергә сезгә авыр булдым. Бәлки сезгә нәрсәдер булышкандыр. Ай, хәтерләмим инде. Күптән булган хәл бит инде бу. Нәрсә? Мин хәтерлим әзерләнеп утырганымны. Килгәч, менә съемка башламаган әле, ул каядыр наркодиспансерда булды ул съемка. Шунда килеп, иртәрәк килеп утырдым мин, әзерләнеп утырдым, нәрсә хыялланып утырдым. Авыр шикелле. Мин башымда авыртты әлемнән соң. Авыррагы. Мин тәҗрибәсез актер идем ул вакытта. Нәрсә эшләгәнемне дә хәтерләмим инде мин. Мен карый алмыйм бит үзем. Ачсам. Кемдер бит карап утыра рәхәтләнеп. Менә ирек безнең, например, Кашапов рәхәтләнеп карап утыра. Не. Кат карый. Ни өчен шулай? Ни өчен шулай? Ну, ирек карый, димәк, ул нигә җиткән шул пикка. Үзеннән канәгать, һәм дөрестән дә шулай. Ирек Кашапов миңа калса уникаль артистларның берсе. Үземә, чөнки мин бит аны булай гына карам, мәйтәм, кара бөтен сезә ничек әйбәт уйный. Мәйтәм, син нишләп йөрисең инде? Мәйтәм, бу җирендә булайрак эшлисең. Менә шул инде, һаман анализировать итеп утырасың, бәя биреп утырасың. Миңа иң зур бәя бирүче һәм критика бирүче мин үзем. Мин алар килгән кешеләрне аңлыйм, бөтенсен нәрсә әйткәннәрен дә аңлыйм. Теге критикаларын да кабул итәм. Ләкин үзеңнән дә зур критик юк. Мин аңа күз йомалмыйм менә күп кенә әйберләргә. Үзем хәзер бәлки алаяк түгелдер, әлегрәк инде, бигрәк күбрәк тегән итәдерим, хафаланадырым кайсы эшләр өчен. Карыйсың, дөрес уйнамаган шикелле тоела сиңа, дөрес бармыйсың шикелле тоела. Ник былай иттең инде, ник тегеләй иттең дип карап утырасың үзеңә. Менә шул. Сез, Эмиль, сез бит инде Камал театрында байтак еллар эшлисез. Һәм шуңа минем сорауым, Камал театры бүгенге көндә сезнең өчен нәрсә ул? Камал театры нәхәр күңелсез күченәбез бит без дигән сүзләр чыкты. Моңа сезнең мөнәсәбәтегез нидә? Әйтеп китсәгез була. Минем мөнәсәбәтем, ихластан әйтсәң, менә минем күченәсем килми. Әгәр мин күченәбез дисәм, ул ничектер бик ни булыр иде. Ну ничек инде? Мин менә шушы элеватор, Камал театрының менә шушы тавын, менә шушы. Ул мен күз алдына китерә алмыйм. Бәлки башка театрга шулай күнегелер аннары. Ләкин мин күз алдыма китерә алмыйм, Камал театры ничек бүтәнчә булырга мөмкин ул дип. Ул бөтен открыткаларда, фотоларда, ниләрдә, ул шуңа күрә, ул бит беренче адым ясаган җир, ул бит шунда укыдык. Ул кадерле менә безнең өчен. Кадерле. Авыр бит. Әгәр дә мин теге былай гына, теге ни дип бирсәң, мин бәлки жүләр булган булыр, аның өчен жүләр булырга кирәктер. Әлбәттә, без беренче адымнарыбызны монда ясадык. Кадерле инде. Ничек кадерле булмасын. Ул безнең йортыбыз шикелле дип әйтимме. Анда ул бит әле без нинди бөек артистлар белән монда беренче адымнарыбызны ясадык. Ул Шәүкәт абыйлар. Марсель Сәлимҗанов үпкән сәхнә бит ул. Аның видеосы да бар хәтта. Шуңа күрә Камал театры шушы бинасы белән кадерле, ихластан әйтәм. Менә шул. Ләкин барсы әйбәт булыр дип ышанам.
яңасына да күнегербез, эшләрбез Алла бирсә. Әгәр дә ул шулай икән, димәк шулай кирәктер. Шуңа күрә менә шул. Рәхмәт. Ләкин бу бина, бу театр, бу йөрәктә мәңгегә дә калачак, мәңгегә. Син Камал театрының шын йолдызы. Это точно син заслуженный исемнәрен прямо 100% заслужил. И белүемчә син үзең режиссерлыкка да укыган бит, әйме? Әзме күпме? Үзеңне режиссер итеп күрәсеңме бүген? Нәрсә булса да куяр алыр идеңме? И һәм тагын берсе, нинди зур режиссер белән эшләр идең? Любой Россиядә барып, менә теләгең, нинди әсәрне куярга телисең, нинди зур режиссерда эшләү? Рәхмәт бик зур сораугыз өчен. Әйткән сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Син 100% талант, син уже пик достиг, но уже пора, можно сказать, что-то свое создать. Я шуны хочу Менә услышать. мин теге мактагач үзем ничек тоторга белмим. Менә нишәргә белмим. Әйткән рәхмәт сезгә. Җылматыр сүзләрегез өчен. Синең кебек әз Бик зур рәхмәт. үзеңнең эшеңне 100% эшлисең. Сез Образлар. менә сез тагын илһамландырып куйдыгыз мине хәл теге. Рәхмәт яусын сезгә. Безнең белән булган өчен рәхмәт. Сүзләрегез өчен рәхмәт. Режиссерский да укыдым мин, әйе. Фәрит Бекчантаев та, Фәрит абый да режиссерский факультетта укыдым. Мин башта актерский да укыган идем. Миңа укытучыларым белән иң яхшы укытучылар миндә булды. Шулай дип әйтәм. Мәктәптән алып, театраль училищеда алар икесе инде хәр мәрхүмнәр. Әмир Камалиев, Аман улы, ул гаҗәеп талантлы кеше иде. Драматург, актер, режиссер. Күп кенә җырлар авторы. Ул мине беренче адым сәхнәгә ул ясатты мәрхүм. Ортов Рагажин булсын, Җмахлы булсын, миңа бик рәхмәтләнү өчен һәм алар бергә мин алдылар театраль училище. Берсе Ришат Хазиахметов, режиссер, ул монда Камал театрында икенче режиссер булып эшләгән, бер 15-20 ел. Аңа бик зур рәхмәт, ул күп кенә әйбер бирде. Гаҗәеп теоретик, гаҗәеп акыллы кеше. Аларда укыдым. Актерскийда. Без спецнаборы яшьләр театры өчен. Шуннан соң, 3 ел укыганнан соң, Әмир Камалиев яшьләр театрынан китте дә. Безгә инде бу алга таба бу перспектива безнең өчен беткән инде бу перспектива. Ул театр режиссеры булып эшләүеннән туктады да. Без спецнабор булып калдык шул килеш. Укытучыбыз ул булмагач, инде ләкмидрик. Шуңа күрә мин 3нче курска җиткәннән соң киттем. Игълан укыдым да, Бекчантаев Курзия дигән. Шунда бардым. Барып кирдем. Ничек барып киргәнемне хәтерләмим, аңышмыйм. Ничек алай килеп чыккан, язмыштыр инде теге. Каядыр йөргән җирдә, шушында, шушы Бауман тирәсендә мин гел менә тик торган җиремнән киттем. Киттем дә барып кирдем. Фазлыев белән, Рамил Фазлыев белән хәзергә әтнә режиссеры, хәзер әтнә театрында режиссер һәм Фәрит Бекчантаев утыралар. Сез кем диләр? Мәйтәм, мин шулай мәйтәм, сезгә укырга килдем дим инде. Барсында сөйләп бердем, кая укыйсың? Мәйтәм, менә шунда театральный училищеда. Театральный училищены ташла ди. Кил миңа укырга ди бу хәр. Мин сине режиссерскийга алам диде Фәрит абый. Мәйтәм, минем актерскийга керәсем килә, мәйтәм. Ни ярар киләләр диде инде. Только ни шулай сөйләшәбез ди. Мине ташлады инде, училищены калдырды. Мин килдем, училищены калдырдым дип әйткән, ләкин ташламадым үзем. Шулай дип әйттем инде. И университетның беренче курсын һәм театраль училищеның соңгы курсын мин бергә укыдым параллель. Режиссер дипломы да бар минем, һөнәрем. Ләкин мин аны уйлыйдым, кайчан да булса кайтармын дип, менә режиссер эшенә име. Ләкин мин хәзер бер яктан куркыта мине бик. Ай куркырмын дип уйламаган. Куркыта. Икенче яктан мин һәр бер нәрсә белмим, хәтерләмим шикелле. Әгәр дә мин шул вакытта эшләп киткән булсам, менә хәзер име теге йөрәнеп, тәҗрибә җыеп, ну күрәсең язмагандыр инде. Алга таба белмим, мин мәхәр уйланып йөрим. Нәрсәдер кытырта мине барыбер. Әйе. Нәрсәдер кытырта, ләкин белмим. Булдыра алырмын микән? Кая инде һәр Айдарлар, Фәрит абыйлар алар белән да Илгизләр белән ярышып, ничектер кирәк микән ул миңа дип тә уйлыйм. Киләчәк күрсәтер инде.
режиссерларга келгенде һәр вакытта инде ул актер шул, яхшы драматургия да, яхшы пьеса булсын, режиссер яхшы булсын безгә. Шул ну эшләп карыйсы килә инде ул күп кенә режиссерлар белән. Уфа спектакльләре булды бит инде, менә недавно 5 көн булдылар. 5сенә дә йөрдем. Һәм дә ки минем белән рядтан утыручы, көндә килүче кешеләр булды. Аларның спектакльләре и Камалның плюсы, минусы, менә сез как актер. Нишләп без шулай эшләмибез микән? Алар бит бездән яхшырак, аларга менә безнеке кебек җитеп бетми дигән булдымы шундый әйберләр? Театрлар күп бит. Алымнар күп, формалар күп, фикерләр, ниндидер без менә булай әйтәрик дип карап булмый. Мин актерларны гына әйтә алам. Менә мин карыйм икән, мин уйлыйм, мин менә шулайрак уйнарым дип. Ансын әйтә алам. Син спектакльне тегеләй куярга мөмкин, булайрак куярга мөмкин, ләкин син үз карашың булырга тиеш һәм ул төрле, әлбәттә алар төрле, аларның эшләре төрле, ул төрле булырга тиеш тә. Ул охшаш булса, ул бит кызык түгел. Төрле булырга тиеш, күп булырга тиеш. Ләкин сәхнә культурасына китмәскә тиеш. Сәхнә культурасы дигәне бар, ул һәр вакытта хәзер бетә бара, ул булырга тиеш. Һәрбер уенның үзенең кагыйдәләре бар. Һәрбер уенда кагыйдәләр буенча уйнарга кирәк. Бар рөхсәт ителмәгән приемнар бар. Аларны кулланмаска иде. Ләкин спектакльләр алар төрле булырга тиеш. Башкортларның үзләренең трактовкасы, татарларның үз трактовкалары, бүтән театрларның үз трактовкасы, ул инде нормаль күренеш. Ул мин шулга, ул һәрбер кеше үзе утырып, мин менә шулай уйнарым, минем күңелмә булай ярый. Мондагы кеше утыра, менә баларныкы әйбәт ди. Шуннан соң ягыдан бүтән кеше утыра, юк, безнеке әйбәт ди. Ул бит кемгә ничек әйбәт? Кемдер шушындый уенны ярата, кемдер бүтән уенны ярата. Мәктәпләр аерылып тора, тәрбия, ул актерны тәрбияләү төрле була. Режиссерлык мәктәпләре төрле була. Шуңа күрә шул. Үзегезгә рәхмәт. Сорауларыгыз өчен рәхмәт. Эмиль, сиңа җавапларың өчен рәхмәт. Без тамамлыйбыз әлеге матур очрашуны. Фотога төшү, автографлар алу, Инстаграмга кую, булар барысы да хәзер сезнең өчен. Эмиль, рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Килгән өчен бик зур рәхмәт. Барчагызга сорауларыгыз өчен рәхмәт. Мин сезгә уңышлар телим һәммәгезгә дә. Рәхмәт.